икенче этажга менергә җайлы түгел, без постоянно медпунктка җирибез инде. Безгә ул бик җайлы түгел югары. Менә бу рядом гына булгачтын, миңа бөтенләй дә җайлы рәхәт инде. Розалия Зарипова 50 ел элек Әлдермешкә килен булып төшкән. Гомер буе колхозда эшләп аяклар калмады ди ул. Картайган көнендә медпункт юлын еш тапты. Әлегә җирле фельдшер авыруларны балалар бакчасының 2нче катында кабул итә. Яңа модульле ФАП төзелгәч, биеккә менәсе булмый дип шатлана Әлдермеш халкы. Давление күтәрелә безнең. Җә аяк авырта, җә бил авырта дигән шикелле. Аны безнең медпунктта илсиябез белә инде, без чите хәлдән таеп, сулы кабып менеп җитәбез 2нче этажга. Менә бу монда эшләнү бу бик җайлы булды инде безнең өчен. Бик кирәкле бина бу. Biz моның өчен бик куанабыз, бик шатланабыз бөтен авылыбыз белән. Әлдермеш авылы медпункты менә монда балалар бакчасы бинасының 2нче катында урнашкан. Заманча җиһазландырылган булса да, өлкән яшьтәге кешеләргә 2нче катка менеп йөрү читенгә туры килә. Хәзер яңа ФАП төзелү сәбәпле балаларга да истәмә урын булачак. Яңа ФАП 533 кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Аларның 168-е өлкән яшьтә, 6-сы яңа туган сабый. Айрым ФАП булу. Беренчедән инвалидлар өчен дә бик әйбәт. Потому что минем ФАП икенче этажда, анда все-таки инвалидларга менергә мөмкинлек юк. Икенчедән оборудованный, типовой, бик әйбәт, якты, җылы. Ул безнең Азнакайда үзебездә ясала торган ФАП бөтен әйберләре, запчастлары да Азнакайда ясалгач инде чит җирдән кертелмәгәчтен проблема булмас дип уйлыйбыз инде. Быел Татарстанда шундый 29 модульле ФАП төзеләчәк. Шуңа өстәп 2 сырхаухана, 2 амбулатория, әлбәттә гомуми практика табибы үзәге. Республиканың 10 районында 15 бинаны капиталь төзекләндерәчәкләр. Төзүчеләр планның яртысын үтәп тә өлгергән. Марат Айзатуллин белдергәнчә, яңа икътисади вазгыять эшне туктатмаган, бары тик яңа җитештерүчеләр белән элемтәләр урнаштырганнар. В начале сезона Европа илләре белән килеп чыккан чикләүләр сәбәпле кайбер җитештерүчеләр безнең белән араны өзде, әмма бу проблеманы тиз чиштек. Азия илләре белән хезмәттәшлек итә башладык. Шул исәптән Казакстан, Төркия, Әрмәнстан белән. Шуңа да без төзү материаллары белән тәэмин ителгән. Россия җитештерүчеләре белән дә тыгыз эшлекле элемтә саклыйбыз. Значит, поставщиками из Казахстана, поставщиками из Турции. ФАП сырхауханәләргә 1250-дән артык заманча медицина җиһазлары да кайтарылачак. Бу 12 томограф, 18 флюорограф, 15 маммограф, барлыгы 19 рентген аппараты. Аларны сатып алу өчен бюджеттан 1 миллиард сумнан артык акча бүленеп бирелгән. Марат Садыйков белдергәнчә, җиһазлар белән тәэмин итү буенча килешүләр алдан ук төзелгән. Хәзер аларны кайтарту вакыты гына сузылырга мөмкин. Я могу сегодня заверить в этом году. Беренчел звено кирәкле җиһазлар белән тулы күләмдә тәэмин ителәчәк. Монда шик юк. Җиһазларның 70% безнең илдә җитештерелә. Анысы да мөһим. Әлбәттә, томограф, МРТ ясый торганнарын чит илдән алдык. Алар буенча сату алу эшләре күптән башкарылды. Август-сентябрьдә килеп җитәр дип ышанабыз. Программа буенча 17 машина да сатып алачаклар. Тулаем алганда сәламәтлек саклау илкүләм проекты буенча Татарстанда медицина тармагында 65 бина төзелә, 90-ына ремонт ясалачак. Моңа 7 миллиард ярым сум акча каралган. Алия Хайретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.